Зөлейха, сен ничек уйлыйсың? Ни өчен нәкъ менә без таптык икән бу бүлмәне? Инҗи бөртекләрен бардык. Аларга лаек булырлык кешеләргә генә мирас итеп калдыралар. Лаек булырлык. Тауда яшәгән бер халык бик күптәннән яши куркар. Инҗе бөртеге кабыныр, яклаучыны булса табып. Кышлар шәһәренә куркыныч яный, һәммәсе дә китәргә ашыга. Яклаучы юк әсир төшәр кебек. Кыш халкы душман колына, әкият канатлы кышка әйләнде. Ачылды мажара ишекләре дә. Инҗе бөртеген серле нур көтә, геройлар җавапны табып өлгерсә. Минем бу урынны кайдадыр күргәнем бар бугай. Китаплардандыр мөгаен. Рома, кар әле, монда бар тик бер генә юл. Бик яхшы. Кая барырга дип баш ватасы юк. Кая китеп барасыз сез? Кышлар шәһәреннән. Без анда гомер буе яшәдек. Тик безнең яклаучыбыз югалды, һәм без аннан китәргә мәҗбүр булдык. Явыз ярканатлар менә шәһәргә һөҗүм итәргә торалар. Сезгә дә китсәгез яхшырак булыр. Димәк, безгә нәкъ шунда. Нинди икән соң алар, явыз ярканатлар? Оча торган тышканнарга ашаган җанварлар бугай. Ярканатлар, алар бик явыз. Мине бик тиз йөри торган көчле һәм куркыныч бер нәрсәгә әйләндер. Балалар үзләре генә булдыра алмаслар, куып җитәргә һәм кошларны кире кайтарырга кирәк. Зөлейха, каралы нинди рәсемнәр? Фрескалар бу. Борынгы заманнарда иң мөһим вакыйгаларны рәсемгә төшергәннәр. Рәссамнар картиналарны турыдан-туры штукатуркага ясаганнар. Нинди мөһим вакыйга сурәтләнгән инде монда? Менә монысы, канатлысы нәрсә инде? Мин моның нинди урын булуын аңладым ахрысы. Бу Сәмрух патшалыгы. Нәрсә соң ул? Сәмрух. Сәмрух кышлар патшасы һәм яклаучысы. Ул 700 ел яши. Риваят буенча, Сәмрухның улы зур булгач, әтисе кояшка очып китә. Кайда соң бу патша һәм яклаучы? Югалгандыр күрәсең. Кышлар аның хакында үзләренең яклаучылары турында әйттеләр бит. О, Зөлейха, кара, суага. Монда ниндидер эзләр бар. Эзләр тау куышына таба киткән. Әйдә барып карыйбыз. О! Мөгаен, монда алтын да бардыр. Монда хәвеф-хәтәр булырга мөмкин. Менә, хәтәр үзе дә. Бу бит ул, Сәмрух. Таптык. Менә сиңа кыю яклаучы. Нишләптер бик кичкенә ул. Чык әйдә, синең халкыңа ярдәм кирәк. Мин кичкенә һәм көчсез. Бер нинди яклаучы да түгел мин. Мин уйнарга яратам. Мин моннан су ишергә генә чыгам. Хәзер кышларның моннан ни китүләре аңлашылды. Шәһәрне үзебезгә сакларга туры килер ахрысы. Ул очракта безгә крал кирәк. О, менә бу туры килә.
Хәзер без аларның канатларын үтибез. Ха? Үзе безгә кайнар булмаса ярый. Мине тиз йөрешле ит. Кошларны куып җитәргә кирәк. Әфсен, төпсен, сен. Тылсым көче бире килсен. Бик тиз йөрсен йорт иясе. Дигәнче барып җитсен. Я, шуннан нәрсәгә әйләндем мин? Тиз йөрешле булмаса да, ярыйсы гына. Яр канатлар килеп җиткәннәр. Ашыгырга һәм кошларны табарга кирәк. Тизрәк. Картлык, шатлык түгел. Кошлар шәһәрендә яшәүчеләр, туктагыз. Шәһәргә кире кайтыгыз. Сезнең янга яңа яклаучылар килде һәм аларга ярдәм кирәк. Селга турылып төшәбез! Хәзер үк китегез моннан. Буларын инде балашага тагын. Тотыгыз аларны һәм кыядан аска ташлагыз. Без сездән курыкмыйбыз, канатлы явызлар. Кая китте икән алар? Алар бит инҗе бертеген онытып калдырдылар. Кечкенә Сәмрух! Менә эләктеңме инде? Әйдә! Койрыгыңны кыста йөгер! Йөгер кечкенә куркак! Һәм башка безнең күзебезгә күренмә! Алар шундый зур һәм бик куркыныч. Бу кем икән? Шундый көчле һәм кыю. Үзе бик нык миңа охшаган. Бу бит минем әтием. Димәк, мин чынлап та яклаучы. Мин Сәмрух, мин көчле, мин булдырам. Мин көчле һәм кыю, көчле һәм кыю. Син тагын килдеңме? Мин сездән курыкмыйм. Дуслар, мин сезнең белән. Без синең белән горурланабыз. Син бик батыр икәнсең, Сәмрук. Адымнарны тизләтергә, артка калмаска, хәзер мине эләктерегез. Кошлар шәһәре хакына! Өстәмә көчләр килеп җитте. Siz vaqtla kildiniz. Siz baribir bizni җиңә алмыйсыз. Куып җибәрә дә алмыйсыз. Китегез. Бу безнең йортыбыз. Һәм мин берәүне дә рәнҗеттермәм. Китегез. Әйе, яхшы чакта ычкыныгыз моннан. Әле кыш моннан. Һәм башка килмәгез. Ура! Шәһәр тагын безнеке булды. Менә сезнең инҗе бертегегез. Мин сезгә ярдәм итәргә ниятләгәч, ул нур шәшә башлады. Син куркуыңны җиңдең. Әлегә кечкенә булсаң да, син бик кыю. Димәк, бу инҗе бертеге Кыюлык.
Киртәләргә каршы торала, бары рухи яктан көчле булган. Тагын әле бер табышмак кала, ә сәгатьтә ком күп калмаган. Тизрәк йөри торган нәрсәгә әйләндереп булмыйдымы? Булай да бик яхшы килеп чыкты бит.